Bizning topshiruvlarni doimiy qarab borishlar balki xatarli turganlardir. Bundan naq 1 yil ilk Ulyon silkasida Tatar matbuot choralarining 2-chi topqir martabali festivali o'zgan edi. Yilibizning 40 ga yaqin tubagidan kelgan bek ko'p jurnalistlar anda burungi Sumbir tubagining Tatar turmushi, matbuot choralarining ham milliy ishmonlarining ishchanligi bilan tanishib ketdilar. Ol kunni qalamiyalari bilan ilka gubernatori Sergey Morozov tashirashdi. Ularning bek ko'p so'rovlariga javob berdi, yangi yil bo'laklarini taratdi. 40 minutga hisoblangan сөйләшүнең 2 soat davom etуе әлеге очрашуның нинди кызыклы булуы хакында сөйли. Өлкәнең татар автономиясе бу фестивальне быел да узарга ниятләгән иде. Ул күмәккеш газетасының 90 еллыгы уңаеннан иске кулаткыда узарга тиеш иде. Ләкин карантин булу сәбәпле өлкәдә генә түгел, илдә дә вазгыять үзгәрде. Фестивальдә газета юбилейда төбәктә эшләүче татар журналистлары катнашында гына узды. Газетабыз безнең татар милләтне горурландырып яши, зурлап, халкыбызның тормышын, иҗадын, шатлыгын хәбәрләп, кайгыларны бергә уртаклашып тора. Дөрестән дә күмәккеш өлкә күләмендә генә түгел, ил күләмендә дә бай тарихлы һәм гыйбрәтле язмышлы татар газетасы. Ул 1930 елда Казаннан еракта нинди генә чырлар, илдә нинди генә сәясәт булуга да карамастан, хәтта исемендә үзгәртми, бер тукталмый татар телендә чыгып килүче бик сирәк басмаларның берсе. Авыр вакытларда бар иде. Салкын биналарда да эшләгән вакытыбыз булды. Бияләйләрнең учларын кисеп, шулай компьютерларда печатли иде газетаны. Әмма шулай булуга карамастан без бүтән авырлыкларны күмәкләшеп җиңеп чыктык. Газетаның төрле елларда чыккан төпләмәләре бүген районның 90 еллык елы язмасы булып саклана. Ульян селкәсенең атказанган матбугат хезмәткәре Рөстәм Арифуллин гомернең 40 елын күмәккешкә багышланган фидакар каләмияләренең берсе. Менә минем хезмәт юлым шушы газеталарда. Шушы 40 ел içinde Мин бихисап материаллар яздым газетага. Райондашларым турында очерклар, хикәяләр, юбилей материаллары урнаштырдым. Фоторәсемнәр төшердем. Моннан 30 ел элек бүген өлкәдә 5000 тираж белән чыгучы Өмет газетасында беренче саннары нәкъ менә күмәккеш редакциясе базасында басыла. Монда җыелды безнең газетабыз, типографиядә басылды һәм халыкка таратылды. Менә шулай безнең ярты ел газетабыз күмәккеч базасында чыкканнан соң инде үзебезнең яңа типография, яңа редакциябыз эшләп китте. Шунсы сөендерә, бүген күмәккеш Ульян селкәсенең район газеталары арасында иң зур тираж белән чыгучы басма. 90 ел эчендә газета белән дистәләгән кеше мөхәррирлек иткән, байтак журналистлар эшләп киткән. Редакциядә алар турында да бай материал саклана. Бүген коллективта тулысынча яшьләр. Яшьләр килде безгә. Алар барсы да белемлеләр, грамоталар, бик инициативлар, оператив эшлиләр, төрле чараларга чыгалар, тиз-тиз генә материалларны әзерлиләр. Газета элеккеге еллардагы авыл хәбәрчеләре һәм мәктәп укучылары белән эшләү алымнарында яңартып тора. Юбилей уңаеннан балалар арасында узган рәсем бәйгесе дә шуларның берсе. Әлеге рәсемнәр конкурсын игълан иткәндә без уйламадык та шул кадәр рәсемнәр безнең бәйгегә килер дип. Бик күп рәсемнәр килде. Хәтта жюриниләре бик узак утырды, жюри әгъзалары нинди урыннар бирергә авырсындык. Сәнгать мәктәбеннән укытучыны чакырдык. Бик узак утырдык, но шулай да урыннарны бирдек. Бик зур рәхмәт, бик күп укытучылар, өстәмә белем бирү үзәге, сәнгать мәктәбе балалары бик актив катнаштылар. Байтак чараларны редакция авыллардагы һәм район үзәгендәге китапханәләр белән оештыра. Бүтән китапханәләр языла күмәккешкә. В основном укыйлар газетаны кем инде языла алмый. Пенсионерлар в основном. Кемдер программа киреп карый, кемдер заметкалар укый. Газета юбилее уңаеннан уздырылган чараларда катнашучыларның бер төркеме район китапханәсендә булып, анда яңа татар китапларын бүләк иттеләр. Кулаткының төбәк тарихы музеенда яңа экспонатлар белән дә таныштылар. Район тарихына кагылышлы берничә фото һәм документларын да тапшырдылар. Ульян селкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.